Шу дебеттен Оренбур шалы бәйләнә инде. Утардагы мөгезлеләр саны 100-гә җитә. Бу төбәктәге шәхси хуҗалыклар арасында иң зур кәҗә көтүе санала. Ярышевларның аларны асрый башлаганнарына да ярты гасырдан артык вакыт узып киткән. Әлеге кәҗәләрдән дебет алырга иртәрәк. Гадәттә йомшак мамыкны малкайлардан февраль-март айларында тарыйлар. Шулай да киләчәк уңышка прогноз ясап була. Һәрбер кәҗә 300-700 грамм дебет бирә. Ә мамыкның сыйфаты турында әйтерсең, мөгезлеләр үзләре кайгырта кебек. Талымлы хайван тугайныкын түгел, ә яхшы тау пешәнен, чәчәкләрдән исле керешкән яратып башы икән. Оренбур бураннары белән кышкы карлы салкыннар, таулы далалы Уралның үсемлекләр дөньясы, менә ул Оренбур кәҗәсе дебетенең нәфислек, йомшаклык, шул ук вакытта ныклык сире. Безнең тауда йөриләр, үзләрен теләгән тауып ашайлар инде, сәскә генә ашап йөриләр. Андый-мондый үлән ашамай бит инде, моторын, пешәндән. Кышка килгәндә инде пешән, ем, баштаны ем инде. Дебет бирһәнесе. Таулар арасында урнашкан Сылтанбай авылында нибары 4 йорт һәм алардан 12 кеше генә яши. Элемтә тик кәрәзле телефон аша. Шуңа карамастан, газ, су, хәтта урам исеме белән ТНВ каналын карый торган яшен тәлинкәләре бар. Ярышевлар гаиләсе авылда 5 кешедән торган иң зур гаилә санала. Без килгәндә әбиләре, әти-әниләре иде, ә кызлары күрше авылда укуда иде. Элегрәк Сарыкташ районында кәҗәсез йорт сирәк күренеш булса, бүген исә үз кәҗә мамыгыннан шәл бәйләүчеләр бармак белән генә санарлык. Әмма Ярышевлар гаиләсендә барысы бергә туры килә. Үз кәҗә дебетләре дә, мамыктан гүзәллек тудыручылар да бар. Әниләрнең ылы йөрәгенә яхшылыкның сыйганы барысы да. Шәл бәйләгәндә озын моңлы көйләр башкарыла. Иң якты бүлмә сайлана һәм гадәттәгечә эш урыны тәрәзә янында була. Гөлчирә апа Ярышевага 82 яшь. Борынгы кул эшләренең сирен саклаучы. Әлеге кәсеп аның гомер шөгыле. Шәл яшәү. Хәзер инде менә монда мин 52-нче ел килен булып төштем. Шуннан бирле шал. Без бөтен дөньяга шал. Бәйләгәнбез, дөнья көткәнбез, балалар үстергән. Әтиләре 70-нче ел үлеп китте, 7 бала белән торып калдым. Иң бәләкәем 1 яшьтә, 5 айлыгы. Шуларды бер үзем карадым, үстердем шул шал белән. Шәл бәйләү серләре гаиләдә буыннан буынга тапшырылып килә. Гөлсинә Шафикованы әлеге эшкә әнисе Гөлчирә апа өйрәтсә, үз чиратында ул бәйләү усулларын эш кызы белән 2 улына җиткерә. Рәсемнәргә килгәндә алар төрлечә: мәчет тәпие, пәрәүз, чыршы, кара җиләге. Шулай да кышкы салкындагы тәрәзә бизәкләре күбрәк таралган. Монда в основном йөри снежинки. Бисер дип атала менә точкалар менәләр. Бу классика бар бу шалы. Монда мондый точка кирми. Шундай местный пух белән яраталар шал классическийны. Чтоб мондый точкалар больно булмасын дип әйтелә. Шәл бәйли торган энәләр дә үзенчәлекле итеп бизәлә. Монысы күстимәсен, монысы каз битти, күстимәсен матур булсын, шал бәйләгәндә. Бер үзең утырганда шың утыра, рәхәтләнеп бәйләп торасың. Йокламасын иптәш булып утыра. Каз суйганда каз бугазы алабыз, юып тазартып, иченә булай салып киптереп. Шыйымгакта ипне урыйбыз. Бәйләгәндә тоже шылтырда бери, погремушка бу. Оренбур җирлегендә шәл бәйләү белән мавыгу 250 ел элек барлыкка килә. Ул күбрәк Җаек, Сакмар буе авылларында тарала. Оренбур шәле үзенең беренче халыкара данын 19 гасыр уртасында ук Лондон күргәзмәсендә яулап, алтын медальгә лаек була. Бүгендә дебет эшкәртү ул чаклардан әллә ни белән аерылмый. Кыллардан чистартып, берничә кат шапалактан үткәрәләр. Ирләгәч, ефәк җеп кушып йомгакларга урыйлар. Бәйлиләр, аннан юып киергедә тартып киптерәләр. Кичкенәдән кулыннан үзе дә энә төшермәгән һәр кеше шәлләрнең сыйфатын җиңел билгели ала. Моңа 400 грамм дебет киткән. Аны менә шулай итеп 2 бармак белән генә тотып карарга тиеш. Әгәр дә ул мамыгы изелмәсә, шын Оренбур шәле була. Моңа барлыгы 70 грамм дебет киткән. Озынлыгы 2 метр. Менә шуны хәзер балдак аша үткәрергә тиешбез. Бу паутинка шушы йөзек аша үтте, димәк ул шын Оренбур шәле. Белмичә әйтмиләрдер, шәл бәйләүче өчен дебет белән рәссам өчен пумала белән палитр кебек. Әсбәп бер, осталык төрле. Һөнәрлек монда кадерле. Паутинкалардан башка инде без дебет шалда бәйлибез, носкилар да бәйлибез, бияләйләр дә, шапкалар да, бәйләмәгән нәрсә без юк инде. Именно сырыйлар, чтоб местный пухтан булсын.
узган ат елы тиз итеп ургып, думалап узды. 2015 ел кәҗәнең үзе кебек назлы, тыныч булыр дигән өмет бар. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар.